Актуаль әңгәмә сәхифәсе кунагы белән очрашу вакыты җитте. Сүзне журналист Миңназым Сәфәровка бирәм. Хайырлы иртә, мөхтәрәм телевизор караучылар. Яңа елда сезне исән-имин килеш сәламлый алуыма шиксез шатмын. Үткән эшкә салават дәргә күнеккән булсак та, алга барганда үткәнеңә борылып карап алу кыйбалаңны буташтырмас өчен кирәк нәрсәдер. Менә бүген дә без үткән елга нәтиҗәләр ясау өчен дип студиягә Татарстан Республикасы хөкүмәтенең гражданлык хәле актларын теркәү идарәсе, без көндәлектә ЗАГС дип атап йөртәбез. Менә шул идарәнең башлыгы Гөлшат Рәдиф кызы Нигъмәтуллинаны чакырдык. Хайырлы иртә. Хайырлы иртә, исәнмесез. Чынлап та узган ел безнең өчен нәтиҗәле булды. Безнең саннарга караганда, ЗАГС саннарына караганда 140 актлар теркәлгән, 140 мең актлар теркәлгән. Ул безнең саннарга караганда 15%-ка артыграк узган ел белән чагыштырганда. Һәм инде безнең никахлашу артты, безнең өчен бик шатлыклы хәбәр. Бигрәк тә шир коронавирус чоры дип сөйләшкән вакытта шундый күрсәткечнең артуы әлбәттә куанычлы күренеш. Чынлап та шулай, чөнки яшь гаилә кору ул һәрбер кеше өчен иң зур адым, һәм безнең яшьләр бик җитди карап бу мәсьәләгә киләләр бүгенге көндә. Әлбәттә, тагын бер нәрсә бар, Гөлшат ханым, безнең яшьләр соңгы вакытта иләнешкән очракта теге татарча әйтеп әйтсәк, язылышу ягын карамаучылар җитәрлек тенденция бар шундый. Быел димәк, үткән елда димәк, язылышучылар саны да буенча да артыграк булып чыга инде. Дөресен әйткәндә шулай, бүгенге көндә никахлашу саннары безнең артты. Идел буе федераль округында безнең күрсәткечләр югары дәрәҗәдә, һәм инде калган күрсәткечләр буенча да без алдынгы рәттә торабыз дип әйтергә була. Үлем җитем янәшәсендә туучылар турында сөйләшсәк дип әйтәм. Туу саны ничек? Менә бу өлкәдә күрсәткечләр. Туу саны, бала тудыру саны безнең өчен бик мөһим күрсәткеч. Бүгенге көндә ул безнең югары дәрәҗәдә. Һәм инде шуны әйтәсем килә, безнең яшь аналар өчен шундый ысул без керттек. Яшь аналар өчен бала тудыру йортында ук бирелә танытмалар. Таныклыкларны сез таныклыкларны бала тудыру йортында тапшыра башлыйсыз, әйме? Әйе. Ул инде күптәнге безнең шундый ысул. Яшь әти-әниләрне бер мәшәкатьтән арындыргансыз дигән сүз, әйме? Әйе, шулай шул. Бала туу әлбәттә күңелле нәрсә, бөтен илгә дә, гаиләгә дә дигәндәй, ләкин бала исем кушу дигән әйбер дә бар әле безнең. Менә шу балага исем кушуда нинди тенденциялар күзәтелә соңгы елларда? Бүгенге исемнәр дип әйтмим, чөнки ул исемнәрне санап бетерү мөмкин түгелдер. Соңгы елларда яшь ата-аналар бик игътибарлы итеп карыйлар бу мәсьәләгә, чөнки алар күбрәк борынгы исемнәргә игътибар итәләр һәм борынгы исемнәрнең ысулын карап, аның нәтиҗәсен, мәгънәсен аңлап, балага кушалар бу исемнәрне. Һәм малайларга да, кызларга да безнең ЗАГС хезмәткәрләре үткәрәләр исем кушу чараларны. Шул исем кушу чараларда алар аңлатып бирәләр исемнәрнең мәгънәсен, нинди йолалар бар безнең халыкта. Димәк, турыдан-туры сезнең хезмәткәрләрнең дә уңышлы дип әйтергә була бу мәгълүмат нигә кайту тенденцияның. Дөресен әйткәндә шулай, чөнки ЗАГС хезмәткәрләре бик күп чаралар үткәрәләр. Узган елда никахлашу булсынмы ул, аннан соң юбилей чараларны, бергә яшәгән парларның 50, 60, бергә яшәгән матур парларның никахлашу чараларны үткәреп, аларга хөрмәт күрсәтеп, аларның тормыш юлы турында сөйләп, һәм балаларга күрсәтеп, шундый чаралар шактый безнең булды. Сезнең идарәдә заманга ярып үзгәрә торганда дип уйларга кирәк. Менә мондый халык белән эшләү белән сез әйттегез, инде кайберләрен исем кушу дип әйттегез, юбилейларны үткәрү дип әйттегез. Тагын нинди заманча чаралар үткәрәсез? Һәм гомумән сезгә килүчеләрнең күңеленә хуш килер тагын нинди чаралар бар? ЗАГС хезмәткәрләре бүгенге көндә яшь гаиләләрне кору максатыннан игътибарда тотып бу мәсьәләне, чөнки үзегез әйттегез, яшьләр бик ашыкмыйлар. Гаилә корырга, язылышырга һәм алар белән очрашу үткәреп, аларга аңлатып, ни өчен кирәк язылышу теркәлергә, ни өчен кирәк
бүгінгі күндә таныклык алырга, чөнки бүгенге документлар, алар дөресен әйткәндә гаилә тормышын коралар. ЗАГС хезмәткәрләре былтыр һәм узган елны без ясадык бик зур реестр. Ул атала федераль бердәм реестр. Һәм анда кергән безнең 1926 елдан бирле бөтен актлар. Дөресен әйткәндә, ул безнең гаиләләрнең ел язмасы дип әйтер. Тарихы дип әйтәбез. Тарихы. Һәм инде һәрбер гаиләнең тарихын анда барларга була. Элек без аны теге мәчет кенәгәләреннән белгән булсак, бу менә бу актлардан кемнең кайчан өйләнүе, кемнең кайчан тууы, кемнең никахлашуы бөтенесе шунда теркәлеп бара дигән сүз. Әйе, ул электронный ресурс. Һәм инде безнең бу ел игълан ителгән цифрлы ел иде. Без шул елга кирдек тулысынча. Әзерлек килеш. Чөнки бөтен актлар безнең цифрлы рәвештә хәзер. Менә бу мәгълүматларны безне караучылар үзләре дә файдалана алалар дигән сүз инде сезнең ресурстан. Чынлап та шулай, чөнки ул җиңеләйтә эшне, кешеләргә дә алар мөрәҗәгать иткәндә ул документлар тиз арада килгәч үк бирелә. Һәм инде шуны әйтәсем килә, быел безнең март аенда яңа супер сервис эшли башлый, ул бала туу сервисы. Алла бирсә, бу сервис җиңеләйтә тагын да яшь әти-әниләргә бала теркәүне. Димәк, таныклыкны китереп бирүгә түгел, тагын нинди яңалыклар булачак менә бу сервис буенча? Бу сервис буенча тагын безнең булачак яңа ысул кертелә, ул атала 1 январьдан ул кертелде, экс-территориальность дип атала. Димәк, һәрбер кеше үзенә кирәкле документны үзе теләгән ЗАГС бүлегендә алырга әзер. Моңарча андый ысул юк. Мөмкинлек юк. Я никахлашу урында, я бала туган урында шунда гына документларны алырга буладыр. Хәзер инде бу яңа ысул кешеләргә җиңеләйтә эшне. Һәм инде димәк, сез яшисез икән Казанда, сез Казанда ЗАГСка кирип, үз документларыгызны ала аласыз. Иртәгезне безнең белән башлау өчен бик зур рәхмәт. Эшегездә уңышлар юлдаш булсын. Рәхмәт. Бер генә заманда җиңел булмаган. Гел яхшыга өметләнеп яшәсәк тә, тормышның бүгенгесен үкенмәслек итеп үткәрсәк иде дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Исәнлектә күрешик.